Хәришкә кулы янса, Үз тарыган бу диләр, күпеләргә күрергә өйрәнә фиксиләр. бар аларның мәктәбе, ничек соң булмасын? Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Кул чатыр. Так, ник эшләми икән ул? Хәзер карарбыз, хезмәттәш. Ләкин башта күтәргечне токтаныш кындырыйк. Алайса үзегез беләсез. Фух, Шпуля, ниһаять, кайда йөрдең син? Кул чатыр эзләдем. Кул чатыр? Нәрсәгә ул сиңа? Бүген яңгыр яварга тиеш. Каян беләсең? Ишеттем. Китәсең дәмени? Әйе, машинаны юып өлгерергә кирәк әле. Алайса мин кул чатыр алам. Сынамыш буенча машинаны юдың икән. Яңгыр көт. Димдимычның әнисе шаяртты гына бит. Сынамышлар белән шаяртмыйлар. Яңгыр чынлап та яучак. Ләкин кул чатырың булса куркыныч түгел. Кул чатыр бик борынгы әйбер. Аның барлыкка килүенә 3000 ел тирәсе. Кытай белән Мисырда кул чатырларны яфраклар, каурыйлар һәм кәгазьдән ясаганнар. Патшалар кояш яктысыннан сакланганнар. Кул чатыр модасы Ауропага кадәр барып җиткәч, аларны яңгырдан саклану өчен куллана башлаганнар. Айруча уңайлылары җыелмалы кул чатырлар. Аларның механизмы бик гади. Ачканда энәләр төрле якка җәелеп, башыгыз өстеннән тукыманы тартырып сузып куя. Иң тиз ачыла торганнары автомат кул чатырлар. Төймәгә бастың да, кул чатыр шундук ачылып китте. Киемегез кып-коры булып калды. Җыелган килеш аны кул таягы урынына кулланып була. Ә кул чатырның тоткасы да җыела торган булса, кирәкмәгәндә аны букчага салып куярга мөмкин. Так. Ялганышлар ышкынмаган. Үткәргечләр дә урынында. Нәрсә булды икән соң? Белмим, тикшерергә кирәк. Шпуля, кул чатырны калдырып тор. Сынамыш? Берәү генә шутланмый. Миңа шырып бырышы кирәк. Аңладым, Путин. Манипуляторның буынтыклары шыгырдый. Бу да яңгыр явачак дигән сүз. Аны майларга гына кирәк. Булышасыңмы? Хәзер. Үзем булышам. Рәхмәт. Менә сынамыш юкка чыкты. Яңгыр барыбер явачак. Күрәсезме, гөлләр шингән. Бу сынамыш түгелмени? Гөлләр Лиза каялда булганга күрә шингән ул. Ә сез, хезмәттәш, аларга су сипмәгәнсез. Ай. Ремонтны бетерәбез дә сибәрмен. Вәгъдә бирәм. Менә ватылуның сәбәбе. Бу детальны алыштырырга кирәк. Булышыгыз әле. Мин складка киттем, яңасы артыннан. Фаер түбән тыныша. Шуна. Әгәр кышлар түбән оча икән, бу фаер кыш түгел бит. Түбән тын оча бит. Шпуля, зур чүкешне бир әле. Ул чатырыңны алып куйын дишмәсәм, күрәсең бит бер болыт та юк. Әле иртә, көн башланды гына. Шундый сынамышта бар әле. Иртән болыт күренмәсә, төшкә һичшиксез. Җитте инде сезгә без бинада. Монда яңгыр булуы мөмкин түгел. Менә, яңгыр була дип әйттем бит. Сез ышанмаган идегез. Карый бураңа, болытлы һава, көне буена, яңгыр ява. Мин һич аптырамыйм, бер дә куркып калмыйм. Бар юллар ачык, ул чатыр
Аның каравы чәчәкләргә су сибәсе юк. Килешәм. Урамга, кояшлы һава, көнебез бүген килеп тора. Ләкин мин беләм шуны, онытсаң кул чатырны. Көтүкләр турсын, тиздән яңгыр була. Ала кул чатыр, дустым кул чатыр, ашанда аны әйләндерәм. Дустым, кул чатырым син, бер кайшанда синсез йөрмәм. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде.